Hayırlı günler, qadrli tomoshabchilarimiz. Гадәттәгечә без сезне шимбә көнне йолдызлык мизгелләре тапшыруында сәламлибез. Бүген вакытлыча студиябыз Кунакчыл Кайбыш районында. Һәм шулай ук гадәттәгечә тапшыруыбыз эчендә без сезне йолдызлык фестивалендә катнашучы, күп еллар дәвамында катнашучы яшь йолдызчыкларыбыз белән таныштырачакбыз. Беренче булып без сезне Буа шәһәрендә оешкан Goldstream бию төркеме белән таныштырачакбыз. Һәм аларның җитәкчеләре Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Инна Александровна Минханова төркем турында үзе миннән дә яхшырак сөйләячәк. Храм. Правый храм гулял дворі. Ду-дау-ду-дау-ду-ду, ду-дау-ду-дау-ду-ду. Їхали під водою до дядька Івана, у дворі стали довгими рядками сідали мотоцикли. Довгими рядками на сенували, травили анекдоти, боліли на ставку, ловили коробів, зозуля кукувала, рахувала тричі. Минем төркемемә Goldstreamга быел 9 ел. Вакыт бик тиз үтеп китте. Һәм бәхетебезгә ул созвездие йолдызлык яшьләр хәрәкәте белән узды. Бу фестиваль балаларны гына түгел, ә беренче очракта безне, педагогларны, җитәкчеләрне тәрбияли. Без фестиваль белән үсәбез, ныгаябыз, тәҗрибә туплыйбыз. Goldstream'da 60'tan артык бала шөгыльләнә. Күбесенчә ул әлбәттә кыз балалар. Коллективыбыз бик дус, тату, бердәм.
Безнең әти-әниләребез дә балалар тәрбияләүендә актив рәвештә катнашалар. Бергә җиңүләргә шатланабыз, бергә борчылабыз, бергә үсешкә омтылабыз. Хәтта кайчак дәресләрдә балалар гына түгел, әти-әниләр дә катнаша. Ниндидер кызыклы хәрәкәтләр өйрәнәләр. Миңа да төрле идеялар, фикерләр тәкъдим итәләр. Һәм мин аларны бик теләп кабул итәм. Самое важное для меня в работе, в постановочной... Бию кую вакытында, эштә, репетицияләрдә минем өчен иң мөһиме процесс. Шулай ук кызыклы биюләрнең, биюләрдә балаларның үзләрен күрсәтүнең дә истә калуы бик мөһим. Чыгарылган балаларны да 3-5 ел элек биегәннәрен гел искә алам. Аларның кайсы нинди биюдә катнашканын хәтерлим. Аларның җиңүләрен, читтә калуларын, бигрәк тә исемдә минем беренче балалар. Беренче чакыруыма килгәннәре. Алар в Зазеркалье һәм Дорога в сказку биюләрен башкарган иделәр. Алга таба, әлбәттә, начар шул солдат кем генерал булырга теләми дигән таныш мәкалдә әйткән сүзләрне истә тотып, без югары призлы урыннарга омтылабыз. Ә инде җиңмәдек икән, димәк, кайдадыр эшләп җиренә җиткермәдек. Димәк, без яңадан алга таба атларга, эшләргә өйрәнәчәкбез. Тәтеш районы үзе бик зур район булмаса да, Созвездие йолдызлык фестивалендә аның турында елда ишетеп торабыз. Тәтеш районыннан чыккан җырчылар ел саен фестивалебезнең гала концертларында катнашалар. Һәм бүген без сезне Кампанелла җыр триосы белән таныштырачакбыз. Һәм бүген безнең вакытлыча студиябызда төркемнең җитәкчеләре Халида Ханифовна Латыпова һәм Лилия Ильясовна Минневалиева. Похожим на строением хорошим, солнышко зашло на небосклон. И что же? Шел пасмурный прохожий на дождь, пасмурный похожий, но вот с нами поравнялся он. И что же? Мы с прохожим на
ел дәвамында гел шөгыльләнеп, солистлар әзерләп, без аларны берләштереп карамаска микән дигән уйга килдек. Һәм менә яшь кешеләр компаниясе Назлы исемле Кампанелла төркеме барлыкка килде. Төркемнең һәр солисты йолдызлыкта катнашуда зур тәҗрибәле. 18, 6 ел һәм бу безне бик куандыра. Ә инде коллектив буларак без йолдызлык белән 3 ел дәвамында дус тату яшибез. Участники уже участвуют у нас уже. Кайберәүләр солист буларак 6 яшьтән катнашалар. Сагирова Разилә коллективта иң зурысы дип әйтеп була. Самат күптән түгел генә кушылды һәм бу кушылу бик уңышлы килеп чыкты. Фестиваль дирекциясенә рәхмәт әйтәбез. Ансамбльнең катнашучысы Нургалиева Айзилә Кырымда булып кайткан өчен. Мимоходом, мимолетом, теплоходом, самолетом адресованная другу, ходит песенка по кругу, потому что круглая земля. Адресованная другу, ходит песенка по кругу, потому что круглая земля. Ла-ла-ла-ла. Репертуарыбызга без тамашачыга кызыклы һәм аңлаешлы булган җырлар сайлыйбыз. Вокаль эшебездә креатив карашларны сайларга тырышабыз һәм шулай ук номер төзелешендә дә кулланабыз. Ә безнең дусларыбыз Боадан Гольстрим үрнәк бию төркеме безгә бик теләп ярдәм итә. Безнең ансамбль катнашучылары һәрберсе аерым солист булуларына карамастан, алар бик тату, тавышлары килешеп тора. Һәм безгә алар белән эшләүе бик җиңел. У нас поэтому очень все быстро получается. Шуңа күрә эшләр дә бик тиз бара. Партияларда тиз ятлана. Здорово и быстро. Әлбәттә, әти-әниләр безгә зур ярдәм күрсәтәләр. Тик аларның тырышлыклары белән генә без бу талантларны күрә алабыз. Алар бар нәрсәдә дә булышырга тырышалар. Костюмнар белән дә, транспорт белән дә, мораль яктан да. Рәхмәт аларга. Узган елда безнең төркемгә Уник сәхнәсендә чыгыш ясарга насыйп булды. Һәм безнең әле яшь булуыбызны исәпкә алып, без төп җиңүләребезнең алда булуына ышанабыз.
Яшәрбез туган җир туфрагында, кырларда, Иделдә, диңгездә, исән сау булсыннар балалар ди. Хәерле юл теләйде безгә табуда, исән сау булсыннар балалар. Хәерле юл теләйде безгә. Йолдызлык фестивалендә катнашкан балаларның кайсы авылдан, кайсылары шәһәрдән аерып булмый дигән фикер йөри. Һәм бу фикер бик дөрес. Менә шулай Кайбыч районында урнашкан авыл дэнс бию төркеме балалары да үзләрен пирамида сәхнәсендә бик иркен шәһәр балалары кебек тоялар. Бүген безнең студиябызда аларның җитәкчеләре. Без үзебезне бик ышанычлы һәм бик көчле итеп тоябыз. Һәм шуның өчен без район башлыгына рәхмәтле дип әйтә авыл дэнс бию төркеменең катнашучылары. Таныштырам сезне төркем җитәкчесе Рамиля Розалит кызы Аблязова. Уйнат гармоныңны бейсеннәр егетләр, уйнат гармоныңны бейсеннәр егетләр. Безнең илнең егетләре бар да бөркет кебекләр, безнең илнең егетләре бар да бөркет кебекләр. Эх, шума басабыз, бия күңел ашабыз. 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 Уйнат гармоныңны җилкенсеннәр яшь кызлар, уйнат гармоныңны җилкенсеннәр яшь кызлар. Безнең кызлар нурлы йөзле, әйтерсеңлә йолдызлар. Безнең кызлар нурлы йөзле, әйтерсеңлә йолдызлар. Эх, шума басабыз, бия күңел ашабыз. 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 Шаулат бию киен җыелсыннар барсында, шаулат бию киен җыелсыннар барсында. Яшь егетләр чакырсыннар, кызлар чыксын каршыга. Яшь егетләр чакырсыннар, кызлар чыксын каршыга. Эх, шума басабыз, бия күңел ашабыз. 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 Биюші келмәрәнче, биюшіге сүз әйтмәгіз данирығын бірінші. Эх, йомшак басабыз, биеп күңел ашабыз. Эх, йомшак басабыз, биеп күңел ашабыз. Эх, шума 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 Авыл дэнс бию төркеме 2010 елда оешты. Безнең инде беренче состав 19 баладан торды. Алар инде 2015 елда үзебезнең Кайбыч районында Созвездие йолдызлык зона турында матур гына чыгыш ясап, мәктәпне тәмамладылар. Безнең инде иң күңелдә калган моментлар әлбәттә Созвездие йолдызлык дирекциясе белән Кырымда ял итү булды. Анда матур итеп чыгыш ясау, төрле шәһәрләрне күрү, Черноморский флотта булу, Бакчисарайда булу, әлбәттә инде безнең балаларның күңелендә бер матур мизгел булып калды. Инде состав үсә, яңа балалар килә, кичкенә балалар килә, без алар белән матур эшләп киләбез. 2016 елдан
Менә инде зур үрләр яулап, матур гына пирамида сәхнәләренә чыгабыз. Без инде созвездие дирекциясына бик каты рәхмәтлебез, чөнки балаларыбыз республика сәхнәсен күрәләр, район сәхнәсендә генә биеп уңышка ирешмиләр, ә инде төрле регионнарга да матур гына барып катнашып киләбез. Яшкарла шәһәрләренә барабыз, Чебоксарда регионында катнашабыз матур гына. Авылдан бию төркеменең исеменә килгәндә, әлбәттә, авылдан исемен бик озак без сайладык. Авыл тормышы белән бәйле булсын дидек. Чөнки шәһәр балаларына, авыл балаларына караганда мөмкинчелек күп бирелә. Ә инде авылдан исеме, әлбәттә, авылда үскән шушы балаларның югары дәрәҗәгә үсеп, республика сәхнәләрендә чыгыш ясау, ул авыл балалары өчен менә дигән мөмкинчелек һәм дәрәҗә дип саныйм. Авылдан бию төркеме белән инде без бик тыгыз эшлибез. Атнасына инде 4, хәтта 5 көн кичләрен җыелып, 3-4 сәгать кич куябыз. Әлбәттә, конкурсларда катнашканда без инде уңышка ирешергә тырышабыз. Күп хезмәт, күп кич куйганда гына балалар инде аңлыйлар, югары дәрәҗәгә беренче урынны яулап алып була дип. Хореографларга килгәндә, без инде әлбәттә, мин мәдәният бүлеге җитәкчесе буларак шушы коллективны җыям, эшлим. Шәһәрдән инде без Казаннан чакыртабыз профессионал хореографлар, ул инде хәзерге заманның таләбе дип уйлыйм мин. Беренче елларны 2015 елга кадәр без инде профессионал хореограф Ринат Хайруллин белән эшләп килдек, бик матур гына постановкалар куйдык. Иң беренче чыгышларыбыз инде безнең, бәлки күргәнегез дә бардыр, Пешәнесте булды. Анда инде 4 яшьлек Раил Сунгатуллин барча кешене дә таң калдырды. Кечкенә генә булса да, бик үҗәт, бик оптимист, бик матур биеде. Хәзерге көнгә кадәр биеп килә, инде 9 ел биеп килә коллективта, дәвам итә, коллективның дәвамчысы булып килә. Хәзерге вакытта инде без Казан бию ансамблендә эшләп чыккан Татарстанның атказанган артисты Файзуллин Альгиз Максумович белән эшләп киләбез, бик матур гына. Коллективыбыз үсә, яшәрә, яңа постановкалар куябыз.
ярты сәгать вакытның узганын сизмичә дә калдык. Кайбышта урнашкан вакытлыча студиябыз үзенең эшен тәмамлый, тик безнең тапшыруыбызда йолдызчыклар турында сөйлисе сүзләр күп әле. Димәк, безнең белән булыгыз, дуслар. Очрашканга кадәр.